Исәнмесез, эфирда Татарстанның көньяк-көнчыгыш хәбәрләре, студияда Резида Шамсуллина бүгенге программада. Фидакар хезмәткә әтисе илһамландырган Раил Гыймранов янгын сүндерүче, кешеләрне уттан коткару аларның гаилә эшенә әверелгән. Каракүз этномодерн фестивале быел Әлмәттә 5-нче тапкыр үткәреләчәк. Традицион күңел ачулардан тыш бәйрәм кунакларын тагын нәрсә белән гаҗәпләндерәләр. Бәлик булмаганнар идарә иткән 3 мотоциклны махсус тукталышка озатканнар. Әлмәт районында атналык рейд үтте. Каракүз фестивале үз майданчыкларына бөтен Россиядан, шулай Үзбәкстаннан, Казакъстаннан, Белоруссиядан, Испаниядан талантлы башкаручыларны һәм артистларны җыячак. Быел традицион күңел ачулардан тыш ачык һавада орган музыкасы да яңгыраячак. Шулай ук юбилей елында Каракүз үзенең йөзенә ия булды. Каракүз фестиваленең яңа амбассадоры Сәйдә Мөхәммәтҗанова, Татарстан Республикасының атказанган артисты, бөтен Россия һәм халыкара конкурслар лауреаты фестивальне ачу һәм ябу тантаналарында катнашачак. Мы долго шли к этому, потому что не было у нас амбассадора, 4 года не было лица Каракуза, но в этом году 5-летний юбилей. Без моңа озак бардык, чөнки безнең амбассадор юк иде. Каракүзнең йөзе. Быел 5 еллык юбилей, ул да роль уйнады. Без Сәйдәдә аның йөзен күрдек. Аны Татарстан Республикасы халкы ярата. Башкала артисткасы фестивальгә 1-нче тапкыр киләчәк, ләкин тәкъдим ясагач, ул уйлап та тормыйча ризалашуы турында уртаклашты. Каракүз это же воительница. Каракүз ул бит миңа калса үз иҗаты ярдәмендә кешеләрне берләштерә алган сугырчы кыз. Мин дә моны үз иҗатым белән эшләргә тырышам, чөнки иҗат ул беренче чиратта кешеләрне берләштерү турында. Күпмедер дәрәҗәдә минем образ белән чагыштырып була дип уйлыйм. Этномодерн фестивале Әлмәттә 18 июльдән 3 августка кадәр узачак. Ул шәһәрнең берничә майданчыгында оештырыла. Яңалык ачык һавада орган музыкасы фестивале. Аны 2 августта үткәрәләр. Главным героем нашей сцены будет цифровой орган Йоханнус Иглесия. Безнең сәхнәнең төп герое Йоханнус Иглесия цифрлы орган булачак. Ул музыканың төрле юнәлешләрендә дә яңгырый алу мөмкинлеген күрсәтәчәк. Тембрлары, регистрлары күп булган уникаль уен коралы. Әлмәттә еш яуган яңгырлар күңел ачуларга киртә булмый. Һава шартлары фестивальгә йогынты ясамаячак дип ышандырдылар оештыручылар. Фестивале будет больше навесов. Бу фестивальдә япмалар күбрәк булыр. Бу күренешне бозар дип уйламый. Алар стильләштереләчәк һәм ярминкә рухында эшләнәчәк. Быел без һава торышының үзенчәлекләренә яхшырак әзерләндек. Быел фестиваль үзенең 1-нче юбилейын, 5 еллыгын билгеләп үтә. Бу вакыт эчендә Каракүзгә 400 меңнән артык кеше килгән. Раил Гыймранов янгын сүндерүче, аны фидакар хезмәткә әтисе илһамландырган. Кешеләрне уттан коткару аларның гаилә эшенә әверелә. Бүгенге көндә Ират әтисенең батырлыклары турындагы истәлекләрен кадерләп саклый һәм аның эшен дәвам итә. Внешний вид такой, вроде бы. Это вот сейчас видите, в каком состоянии. Сейчас вот такой был. Раньше было здесь тополя, березы, такие деревья. Раил Гыймранов кичүдәге 27-нче янгын сүндерү бүлеген яшүсмер чагыннан ук хәтерли. Иратның һөнәре белән танышу тарихы гадәти түгел. Әтисе улын эшкә алып килә, ә үзе чакыру буенча чыгып китә. Это было летом. Бу җәй көне иде, якынча 73-нче ел. Мине әти мотоциклда алып килде, үзе чакыру буенча китте. Я с пожаркой вышел, потому что их не было. Алар булмаганга мин янгын сүндерү бүлегеннән чыктым һәм минем ашысы килә иде. Мин алма эзләргә киттем. Менә бу алма бакчасы һаман шундый ук. Үсеп җиткәч Раил Гыймранов та янгын сүндерүче була. Ул бүлектә 35 елдан артык эшли. Шуларның 30-ын командир булып, сюжетыбыз герое 3 тапкыр һөнәрен алыштырырга тырышып караган, ләкин барыбер кире кайткан. Аның сүзләренчә, эше җиңелләрдән булмаса да бик кирәкле.
Я как молодой, я любил ездить на пожары, все пожары, как говорится, были мои. Баба я не говорят, ладно, говорит, сыну, говорит, съезди уже. Я говорю, ничего, ладно, говорит, съезжу. Мин яшь чакта янгыннарга йөрергә ярата идем. Барлык янгыннар да минеке иде. Бабайлар миңа улым бар, барып кайт дияләр, барып сүндерәбез. Кешеләр шок хәлендә елыйлар, аннары азрак югалтулар белән янгынны сүндергәч, тынычлануларын күрәсең. Төрлечә була, тик нигездә рәхмәт әйтәләр. Иң авыры 40 градуслы салкыннар булганда, чөнки анда бар нәрсә дә туңа. Янгын сүндерү машинасының җиңнәре дә, суы да. Анда инде җитез генә үз эшеңне эшләргә кирәк. Авырлыкларга карамастан Раил Гыймранов кешеләрне уттан коткаруын дәвам итә. Әтисе аның өчен аерым үрнәк була. Ул 27 ел янгын сүндерүче булып эшләгән, хезмәтенең күп өлешен шулай ук бүлек командиры булып. Бу вакыт эчендә гаиләнең зур булмаган шәхси музее җыелган. Фотосурәтләр, медальләр, партия билетларыннан алып, фидакар хезмәте өчен махсус бүләкләргә кадәр. Вот эти награды отцовские, которые за время работы здесь в пожарной охране, 27-й пожарной части получал. Вот эти за безупречную службу, к сожалению, одну мы потеряли, когда в детстве играли уже. Это как бы юбилейные медали. И удостоверение к этим медалям. Вот эти часы как раз в 86 году, в июне месяце, отцу подарили, когда на пенсию уходил. Геморанов ВГ за безупречную службу от коллектива 527 июнь 1986 год написано. И, как вы видите, она до сих пор работает. Әтисе улына һөнәргә булган мәхәббәтен тапшырудан тыш игелекле һәм фидакар күңелле кеше булырга да өйрәткән. Әлмәтнең 13-нче мәктәп тукталышында заманча дизайн код нигезендә эшләнгән беренче пилот павильон барлыкка килде. Яңартылган концепция пассажирлар өчен уңайлы, информатив һәм имин киңлек булдыруны күздә тота. Расписание урнаштырудан алып схема һәм карталарга кадәр барлык элементлар бердәм стандарт нигезендә ясалган. Бу шәһәр буенча навигацияны гадирә һәм аңлаешлырак итә. Моннан тыш павильон видео күзәтү системасы һәм мобиль җайланмаларга заряд җыйдыру өчен USB порт белән җиһазландырылган. Югары Акташ авылында шоссе һәм Совет урамнарында юлларны ремонтлау башланды. Яңа асфальт өслекне 3 этапта җәяләр. Сегодняшний день идут укладка, завершаем. Бүгенге көнгә асфальт түшәмәнең аскы катламын салуны төгәллибез. Якын арада шулай ук өске катламны төзекләндерү, юл кырыйларын гранулятор белән ныгыту һәм сөзәклеген планлаштыру эшләре башкарылачак. Яңартылган участокларның гомуми озынлыгы 1,5 километрдан артык тәшкил итәчәк. Ремонтка район бюджетыннан 26 миллион акча бүлеп бирелгән. Бәлег булмаганнар идарә иткән 3 мотоциклны махсус тукталышка озатканнар. Әлмәт районында атналык рейд үтте. Татарстан Республикасы буенча Дәүләт автоинспекциясының аерым махсуслаштырылган батальонны һәм юл хәрәкәте иминлеге учреждениесе белән бергә тикшерүгә ЮВТ-24 чыкты. Сезгә мотоциклчы өчен менә шундый белешмәлек бүләк итмәкче идем. Юлда куркынычсызлык кагыйдәләрен үтәгез. Мотоциклчы Иван Юманов инде 2 ел 2 тәгәрмәчле транспортта йөри. Һәм бу вакыт эчендә авариялар булмый калмаган. Шуңа күрә ул төп кагыйдәләрне үтәргә киңәш итә. Всегда одевать экипировку, то есть Һәр вакыт экипировка минимум булса да, ягъни шлем кияргә кирәк һәм юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәргә, игътибарлы булырга. Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре рейд вакытында туктаткан юл хәрәкәтенең башка катнашучылары да шундый ук фикердә. Правила, конечно, нужно соблюдать. У меня Кагыйдәләрне әлбәттә үтәргә кирәк. Минем мәсәлән инде 2 юл транспорт хәрәкәте булды. Һәм 2 очракта да мине машина йөртүчеләр бәрдерде. Шуңа күрә мин бик уяу булырга кирәк дип саныйм. самое главное это экипировка, защита. Иң мөһиме экипировка, гәүдәне, аяк-кулларны саклау, шлем. Шуннан соң гына ашыкмыйча йөри башларга, шунда ук нык чабарга кирәкми. Әгәр инде юлда йөрергә телисез икән, ул чагында йөртү таныклыгы алырга һәм тыныч кына йөрергә кирәк. Мотоциклны туктатырлар, штраф салырлар, йөртү хукукыннан мәхрүм итерләр дип курыкмас өчен.
Илгизер Бикшентеев А категориясына оқығаншы 5 ел эндурода махсуслаштырылған трасса буйлап йөргән. Вы относитесь к таким несовершеннолетним? Сез 13-14 яшьлекләр руль ортында йөреп, еш кына юл транспорт хәрәкәтләренә эләгүләренә ничек карыйсыз? Бу инде ата-аналардан тора. Аларга сорагач сатып алалар һәм балалар руль ортына утырып чыгып китәләр. Республика статистикасына күз салсак, бәлик булмаганнар, моңа хукуклары булмаган килеш питбайклар, мопедлар һәм скутерлар белән идарә итүдән тыш юл хәрәкәте кагыйдәләрен тупас бозалар. Аларны юлда тоту 2 юл белән тәмамлана. Беренче очракта транспортны эвакуаторга төйләр һәм беркетмә язалар. Родители могут быть привлечены к административной. Ата-аналар Россия Федерациясы кодексының административ хукук бузуның 5-35 маддәсенең беренче өлеше буенча бәлик булмаганнарны карау һәм тәрбияләү бурычларын үтәмәгән өчен, шулай ук 12-7 маддәсенең 3-нче өлеше буенча транспорт чарасы белән идарә итүне транспорт чаралары белән идарә итү хукукына ия булмаган затка тапшырганга административ җаваплылыкка тартыла алалар. Икенче вариант җитдирәк булырга мөмкин. Әлмәт районында мототранспорт йөртүчеләр катнашында ел башыннан бирле 5 юл транспорт хәрәкәте теркәлгән. Аларда 5 кеше зыян күргән. Но стоит помнить и понимать, что Шуны истә тотарга һәм аңларга кирәк. Юл транспорт хәрәкәтләренә эләккән бала кай вакыт җитди җәрәхәтләр ала. Алар гомер белән ярашмаска мөмкиннәр. Олылар үз баласының мотоцикл, скутер, автомобиль ачкычларын алырга омтылуын контрольдә тотарга һәм моны вакытында туктатырга тиешләр. Мәктәп яны лагере ЮВТ 24 редакциясында кунакта булды. Балалар журналистларның эше белән төрле яклап таныша алдылар. Яңалыклар өчен сюжет булдырудан алып газетаның атналык саннарын җыюга кадәр. Балалар матбугат басмасының яңа саны ничек барлыкка килүен, шулай ук тапшыруның һәр чыгарылышы артында нәрсә һәм кем торуын эштән белделәр. Моннан тыш укучылар үзләрен кадрның икенче ягында да сынап карадылар. Һәр кемгә үзен тапшыруны алып баручы итеп тоярга мөмкинлек бирелде. Экскурсиягә барлыгы 14 бала килде. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар, мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.